اقرأ باسم ربك الذي خلق. Endi kardeşlerim, bu misalını bilemiz elbette bu dünyada, bugünkü günde eğer de birer kişinin annesi, atisi, yaysa tuğanı ölse, nişik ne onu yaratmasın, yılına özü de tugul eli bir kişini çakırıp 3-4 tapkır gına dua kıla. Yaysa dua kıldıra. Lakin uylap karagız eli. Соңгы ризыкны биргә әзер булган ани әти кеше өчен. Соңгы ризыкны, соңгы киемне биргә әзер булган ани әти кеше өчен. Инде баласы төрмәгә эләгә дисәләр, бөтен малын сатып, баласы төрмәгә эләкмәсен генә дип. Шундый ани әтиләр. Алар өчен 4 тапкыр елга дуа кылу ул җитәме инде. Бу бит адәм көлкесе. Әле үзендә түгел. Намаз укый торган, яисә аны аңлый торган, шул хакыйкый рәвештә Аллаһ ризалыгы өчен ярата торган кеше һәм белем белән иң кимендә көнендә я бер мәртәбә, я 5 тапкыр көнгә дуасын кыла. Һәм әгәр дә кеше намаз укып дуа кыла икән, елына 1800 мәртәбәдән артыграк була ул. Әле ихлас күңелдән. Ни өчен безнең якыныбыз үлсә, безнең йөрәгебездә ихласлык күбрәк була. Ни өчен? Чөнки без ул кешене беләбез. Без аны яраттык, ул безнең белән көн саен йөрде. Әмма хәзер ул китте инде, хәзер ул безнең белән юк. Шуңа күрә үлем дигән нәрсәне, шул кешегә карата мәхәббәт дигән изгелек кылу аны исеменнән безнең йөрәкләребездә ул яхшырак күбрәк. Башка кешегә караганда. Сен аны чакырсаң да, ул бит аны белмәде. Имам булсын, башка, ул бит аны белмәде. Ул бит аны йөрмәде, анардан белем алмады, бер нәрсә эшләмәде дигән шикелле. Аны яшәгән вакытта. Шуңа күрә сорау туа. Без хакыйкый рәвештә яратабыз микән? Кеше үлгән булса, яисә исән булса, ни өчен моны сорыйм? Әгәр дә без берәр кеше исеменнән изгелек кылабыз, онытмаска кирәк. Үзебез өчен кылган шикелле аны кылырга кирәк. Ихсан, сән беләсез. Ан та'буду Аллаха ка'аннака тарах. Аллаһка ул син аны күргән шикелле гыйбадәт кылу. Фа ин лам такун тара фа иннаху ярак. Әгәр дә син аны күрмәсән, ул сине күрә. Бу ихсан дигән сыйфат. Ни өчен? Чөнки әгәр дә син шундый ул фикер белән изгелек кыласың икән, син аны әлбәттә яхшырак эшләргә тырышасың. Бездә бит мисаллар бар. Адам алейхиссаламның балалары, икесе дә үз исеменнән изгелек кылалар Аллаһ ризалыгы өчен. Ләкин беренчесен Аллаһ Тәгалә кабул итә, икенчесен кабул итми. Ни өчен? Чөнки беренчесе ихлас күңелдән, юмартлык белән ул изгелекне кылды. Ә икенчесе юмартлык ягыннан, ихласлык ягыннан беразны заифлек булды. Монда да әгәр дә без үлгән кешеләр өчен, яисә яшәгән төрле сәбәпләр кыла алмый торган кешеләр өчен аның исеменнән изгелек кылабыз, без аны да шулай ихсан сыйфатында кылырга тиешбез. Әгәр дә дөрес, хакыйкый рәвештә Аллаһ ризалыгы өчен яратабыз аларны. Мәсәлән, алар исеменнән мәчет төзибез. Димәк, ул мәчетне төзеп, ул мәчетне тутырырга кирәк. Кешеләр йөрсеннәр өчен, булай гына бина булып тормасын өчен. Шуңа күрә мәчет төзегәндә хәләл малдан булырга тиеш. Шул вакытта бәрәкәт була. Аны төзедең икән, авылда кайда булсынмы, яхшы игелекле белем белән имам куярга кирәк, зарплата билгеләргә кирәк. Менә шул мәчет тулсын өчен. Ул тулып, шул кешеләр исеменнән, ягъни кылган изгелекләр бу үлгән кешегә дә әҗер савабы баран. Парталар алдын икән ул мәчеткә дәресләр белсеннәр өчен, алсыннар өчен. Соң ул дәресләр кешенә тутырга кирәк. Бер яктан хакыйкый качество, сыйфаты булырга тиеш яхшы. Икенче яктан кешеләр чакырып, нитеп тырышырга кирәк. Ул изгелеккә күбрәк кешеләр омтылсыннар өчен. Чөнки әгәр дә без үлгән кеше яисә яшәгән кеше исеннән изгелекне кылабыз икән, анарга хакыйкый рәвештә әҗер савап барсын өчен. Ай, былай гына бар булырга тиеш түгел. Балаң үлде микән, бала исеменнән эшлисең икән, үз изгелекне яшәгән әниятеңнән исеменнән икән, мәсәлән, алар карт яшьтә булса, хаҗ кыла алмыйлар икән, хаҗга барганда шулай ук үзеңнең өчен кылган шикелле, чөнки аларга әҗер савап барсын өчен. Менә шундый изгелекләр кылганда, әгәр дә берәр кеше исеменнән кылабыз, кардәшләрем, ихлас күңелдән үзебезгә, үзебез менә җәннәткә, җәннәт арасында булган шикелле аны кылырга кирәк. Әтиң вафат икән, аны исеменнән кыласың икән, тоже былай гына түгел, ай булды, юк. Тутырып, камил рәвештә изгелекне кыл.
Чөнки син бит Аллаһ ризалыгы өчен яратасың бер яктан, икенче яктан сиңа да әҗр савап барачак. Анарга да, сиңа да. Чөнки Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям бер хадиста әйтә: "Кыямәт көнне ди, бер кеше килер һәм ул намазның әҗр савабын яртысын да алыр. Икенчесе килер, аның 4нче өлешен әҗр савабын алыр. Өченчесе намазның 3нче өлешен алыр." Менә шундый дәрәҗәдә, кардәшләр, ул нәрсәгә карап? Ихласлыкка һәм сыйфатка карап. Шуңа ни дигән изгелек булмасын? Үзебез исеменнән микән? Үлгән кеше исеменнән, яисә исән кеше исеменнән дуа кылабыз икән, онытмаска кирәк. Алар өчен ул изгелекне шул ихсан белән ан та'будаллаха кааннака тарах, Аллаһны күргән шикелле гыйбадәт кыл. Фа ин лам такун тара фа иннаху ярак. Һәм син аны күрмәсән, ул сине күрә. Кайда гына син булмыйсың. Шуңа күрә нияте дә дөрес булырга тиеш. Башында, уртасында, ахырда да. Һәм әлбәттә юлы да дөрес булырга тиеш. Чөнки әгәр дә юлы дөрес булмаса, яисә ниятләребез, менә кешеләр күрсеннәр, мәсәлән, мәчет төзүдә, менә кеше әтим исеменнән эшләдем дип күрсеннәр дип эшләсә, бу кардәшләрем күрсәтү нияте, бу әҗр савап түгел, бу гына булачак. Шуңа күрә киресенчә, уйла ниятең турында. Чөнки син бит ул кешене яратасың. Син Аллаһ ризалыгы өчен ярат. Үз теге бөтенләй төзеп бетмисен, ләкин халал малга ул кеше исеменнән, яисә үз исеменнән төзи икән, халал малга ярты мәчет булсын, ләкин халалгә булсын. Чөнки зур мәчет булып ул харам малга төзелсә, кардәшем, Алла сакласын, кабул булмаска мөмкин, ан бәрәкәт дә булмаска мөмкин, ул мәчеткә кешедә тулмас. Халал мал белән булса, ул мәчет тула да, Алла Тәгалә бәрәкәтен дә бирәчәк. Әҗр савабын да бирәчәк. Менә нәрсә өчен без бит ул изгелекне кылабыз. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә изгелек кылганда, үзебез өченме, башка кешеләр исеменнәнме, яшиләрме алар, үлгәннәрме, Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә шул ихсан сыйфаты белән ул изгелекне кылырга насип иләсә иде. Субханака Аллаһумма бихамдик. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين